Тапшыруыбызны башлап, барча тамашачыларыбызны да сәламлейбез һәм безнең почтага килгән котлау сәламнәрен укый башлыйбыз. Безнең сөекле кешебез, яраткан әниебез һәм әбекәебез Рамазанова Рәшидә Кәшәф кызы 1952 елның карлы-буранлы февраль айында Николаевка районы Зур Ширклей авылында 7 балалы гаиләдә өченчесе булып якты дөньяга аваз салды. Дип башлаганнар үз котлау хатларын кызлары Әлфия һәм Алисә, улы Рәис, оныклары Рамил, тормыш иптәше Диана һәм Юнус, оныгы Лилия, кияве Илдар. Әнкәйнең балачак хатирәләре гаять катлаулы һәм авыр истәлекле. Әтисе Бөек Ватан сугышы ветераны фронттан бер кулсыз кайта. Шуңа да балаларга бик иртә алыгайып, әниләре өчен зур терәк һәм таянычка әйләнергә туры килә. 1972 елны әнкәебез үз авылы егете Рамазанов Айса Абдуллахат улы белән матур гаиләсен кора. Әткәйнең дә, әнкәйнең сыман гаиләсе ишле, әби бабабызның ул чак 8 баласы булган. Шуңа да әнкәй белән әткәй үз гаиләләрендә дә безне, 4 балаларын якты дөньяга китерделәр. Кызганычка каршы, әнкәйнең өлешенә баласын, улын югалту кайгысы да туры килә. Тырыш, уңган куллы әниебез озак еллар тимер юлда хезмәт сөрде. Кызганычка каршы, әткәйнең гомере кыска булды. Бары 50 яше генә тулганда, әнкәй пар канатын без әтиебезне гомерлеккә югалттык. Әнкәй авырлыкларга гомердә бирешергә тырышмады. 10 елга якын бригадир буларак шигендер, иген җыю эшенә кешеләр йөртте. Аннары 10 елга якын Самараның күзләр дәвалау хастаханәсендә санитарка буларак та эшләде. Бүгенге көндә ул матур картлыгын өйдә каршылый. Өлкән кызы Әлфиянең улы һәм кызы бар. Кече кызы Алисәсе бүген аның белән бер авылда гомер сөрә. Әнкәй бар яклап та аңа таяныч, ә ул әнкәйгә сөенеч булып тора. Авыр кайгысын тормыш иптәше, ә улы Юнуснең әтисен югалтуны да алар бергә кичерделәр. Кияве өчен әнкәйнең борчылуын сөйләп тә бетергесез. Әмма авырлыклар һәр вакыт бердән булганда азая диләр. Улы Рәис Мәскәү шәһәрендә гомер сөрә. Мөмкинлеге чыккан сайын әнкәй яннарына кайтып хәлен белә, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Әниебез безнең, сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Һәр вакыт балаларыңның кайгыртуын туеп, туган йортыбызның яме булып яша. Хәерле, тыныч көннәр, бетмәс куанычлар, саулык, сәламәтлек телибез сиңа. Озак яша, мәңге картаюны белмә газиз әниебез. Нигезебезнең аклыгы, күңел кояшыбыз син. Барысы өчен дә сиңа Аллаһының рәхмәте яусын. Сабыр, кешелекле, олы җанлы кеше син. Сикәлтәле тормыш юлларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Күңел күзеңнең үткенлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Алга табада безгә кирәк булып, терәк булып яшә дә яшә әле. Рәхмәт әнкәй, кеше иттең, үстердең син сөеп кызларыңны. Җил давылдан һәр чак саклый белдең, кызганмадың йөрәк назыңны. Якты тормыш безгә бүләк иткән өчен, җылы куеныңда гына йөрткән өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, мең рәхмәт. Авырлыклар аша сынауларны җиңеп, бирешмичә безне кеше иткән өчен. Дөреслекне күреп, ялганнарсыз, туры сүзле була белгән өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, мең рәхмәт. Гомер юлын ялгышмый үтәрлек, аң белемнәр, нык тәрбия биргән өчен. Шык тамчысыдай саф күңелле булган өчен, безгә һәр чак изге теләк теләп калган өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, мең рәхмәт. Мәшәкатькә тарсак, төпле киңәш биреп, дөрес юлдан безне алып барган өчен. Төн йокыларын алып сине уяткан өчен, борчуларга салып елатканыбыз өчен. Кичер әнкәй, зинһар кичер безне. Авыр сүзләр әйтеп, үпкәләткән булсак, тыңламаган булсак кайчак синең сүзне. Синсез әнкәй, без бит беркем түгел. Син булганда гына тыныч җаныма, якты кояш булып мәңге яшә. Мәңге бул син минем янымда. Хөрмәтле Рәшидә Кәшәфовна, матур туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль биләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Чәчәкләргә тиңеләп матурым дип, әнкәй мине кочып аласың. Чыккан сайын ерак юлларыма, дугаларын кылып каласың. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш
Günümün azılarında min sabıyın senin bugünüde. Kengeshlerin birip yaşa jirde, Quyosh bulup balqib kugimde. Menim üçün o'talar yutasың sen, Şadlık daryalari keshasың. Tiymasin deb turmush salqinlari, Жылы jillar bo'lib esasың. Menim üçün o'talar yutasың sen, Şadlık daryalari keshasың. Tiymasin deb turmush salqinlari, Жылы jillar bo'lib esasың. Ömür yolun bir uzun bulsun, kabul bulsun izigi tilagim. Bala qo'shin qaytib qo'nar üçün, bu senenki yashil tiragim. Menim üçün o'talar yutasың sen, Şadlık daryalari keshasың. Tiymasin deb turmush salqinlari, Жылы jillar bo'lib esasың. Menim üçün o'talar yutasың sen, Şadlık daryalari keshasың. Tiymasin deb turmush salqinlari, Жылы jillar bo'lib esasың. Bala qo'shin qaytib